Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд Хайрия фонды белән берлектә авыру балаларга булышу буенча уртак проектны дәвам итә. Узган юлы без Түбән Камадан Алия Маняевага булыштык. 14 яшьлек Нурия Ибрахимовага да ярдәм кирәк. Табиблар кызга дәвалау курсын үткәрергә тәкъдим итә. Делай и говори, что ты делаешь. 14 яшьлек Нурия Ибрахимова яшьтәшләреннән калышмаска тырыша. Һәр нәрсәне игътибар белән тыңлый. Кечкенә чагыннан бирле ул үз дөньясы белән яши. 3 яшендә табиблар кызга аутизм диагнозын куя. Физик үсеш ягыннан да башка балалардан артта кала. Она не умела играть игрушками. Нурия кечкенә чактан уенчыклар белән дә уйный белмәде. Аларны бер рәткә тезеп куя иде. Бу әлбәттә безне борчыды. Күзлек киеп йөри. 5 яшькә кадәр диярлек Нурия сөйләшми, еш кына хәле бетә. Кайчакларда үзен бик агрессив тота, башкаларга да уңайсызлыклар тудыра. Когда она не умела разговаривать, Сөйләшә алмагач, башкалар белән аралашу мөмкинлеге дә булмады. Кайчакларда ятып идәнгә башын бәрә иде. Үзенә нәрсә кирәклеген аңлата алмады. Кыз тернәкләндерү үзәгендә курслар уза. Мәктәптә аның белән индивидуаль дәресләр үткәрәләр. Шуннан соң Нурия мөстәкыйльккә өйрәнә. Өйдә тәртип ярата, музыка тыңлый. Көйләрне тиз ута, рус, инглиз җырларын башкара. Тик кызга тупланганлык җитеп бетми. Очень важно, чтобы те знания, которые у нее есть. Нурия белән индивидуаль рәвештә күп эшлисе бар әле. Аның белән интенсив форматтагы дәресләр уздырырга кирәк. Хәзер кызга тернәкләндерү үзәгендә дәвалану 339 мең сумга төшә. Гаиләнең мөмкинлеге юк. Без кызга сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. 5542 номерына дети сүзен язып, SMS хәбәр җибәрү дә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Ири Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.